православие динин тутуучу нурлаттууларыбыздын барысында Пасха байрамы менен чын көңүлдөн совет исиминен, Башкы комитет исиминен кытылым. Уңушлар тилеп калам. 19 биздин Пасха байрамы. Постановление боюнча бүгүнкү күндө культовый учрежденияларга, мечиттерге, церковьлерге территориясына алардын йортларына кирүү тыйыла. Ушул халыны шулай ук аңлап хал итеп алышсыз деп ышанып калабыз. Менә бу Пасха мероприятиеләрендә службалар храмнар içinde булачак. Ябык килеш безнең настоятельләр служба алып барачак, но кешеләргә анда кирергә ярамый. Шуңа күрә игездә калып, ул бәйрәмне өйдә бөтен службаларын өйдә уздырырга кирәк булган хәбәр итәбез инде, шуны сездән сорыйбыз.